Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу аля расулихи Мухәммәдин вә аля алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Мөхтәрәм газиз мөселман һәм мөслимә кардәшләрем, әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуху. Аллаһ субханаһу вә тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәналарыбыз, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Бүгенге дәресебез Рамазан аендагы иң хәерле, кадерле булган кичә турында булыр, иншаАллаһ. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Рамазан аенда безнең өчен иң хәерле булган, иң кадерле булган Кадер кичәсен куйган. Аның исеме дә Кадер һәм ул бик кадерле. Чыннан да бик кадерле. Мөэмин, мөселман кеше шушы Рамазан аендагы Кадер кичен аеруча көтеп тора. Чөнки ул безнең догаларыбыз кабул була торган кичә. Һәм Аллаһ Тәгалә аның турында әйтә Кадер сүрәсендә. Мин ул сүрәне сезгә укып, аның мәгънәсен аңлатмакчы булам бүген. Һәм инде бүген шушы Кадер кичәсендә нинди догалар кылырга икәнлеген дә карап узарбыз. Һәм ничек аны эзләргә, ничек табырга икәнлеген дә аңларга тырышырбыз. Әлбәттә, Кадер кичәсен табу ул җиңел эшләрдән түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Кадер кичәсе хакында миңа ул кичә белгертелгән иде ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә аңа кайчан икәнлеген күрсәткән һәм белгерткән булган. Уриту ләйләтәл кадри фә унситу һади. Миңа ул күрсәтелде дә һәм оныттырылды ди. Ягъни оныттырылган. Ягъни Аллаһ Тәгалә оныттырган инде. Бәлки ул сезгә хәерледер, ди Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Чөнки әгәр дә ул менә нәкъ менә шушы көнне дип билгеләнгән булса, ул вакытта кешеләр шушы көндә генә бик каты тырышырлар иде, догалар кылырлар иде һәм башка көннәрен бушка уздырырлар иде. Телевизор карап, буш сүзләр сөйләшеп утырып яки башкалар. Мин әйтмим, харам эшләр эшләп утырырлар иде дип. Алар инде бәхетсез кешеләр инде. Ләкин инде Кадер кичәсе нәкъ менә шушы көнне дип, җомга көн шикелле, мәсәлән, билгеле булса, ул вакытта кешеләр калган көннәргә игътибарсыз булырлар иде. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, миннән ул оныттырылды ди, миңа күрсәтелгән иде, ләкин мин оныттым ди. Шушындый бер хадис бар Пәйгамбәребезнең саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, хадис сахих. Бер вакытны Пәйгамбәребез мәчеткә керә дә һәм Анда инде кешеләр була һәм анда ике кеше талаша торган булалар. Шушы талашкан вакытларында ул әйтә, Миңа бүген Кадер кичәсе турында әйтелгән иде, кайчан икәнлеге әйтелгән иде һәм мин, ди, ул әйберне хәзер оныттым, ягъни ул күккә күтәрелде, ягъни ул хәбәр Аллаһы Тәгаләдән килә һәм ул күккә күтәрелде, ди. Менә бу ике кеше талашу аркасында, ди. Без бу хәдистән инде шулай ук беләбез, талашырга ярамаганлыкны. Мөмкин кадәр инде талашырга ярамаганлык шулай ук аңлашыла. Тавыш күтәреп, низаг чыгарып, кәефеңне төшереп, авыз тәмен җибәреп, аннары соң инде аның тагын да күңелсезрәк нәтиҗәләре бар. Һәм менә без моннан беләбез, шушы талашу, ике кеше талашкан, талашу аркасында бу хәбәр күтәрелгән. Ягъни күтәрелеп китә һәм, әлбәттә инде, пәйгамбәребез бит инде аны яңадан сорый алмый, чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең эше. Бәлки бу сезнең өчен хәерледер, ди. Аны, ди, эзләгез, ди, ахыргы ун көнендә, дигән. Рамазан аеның ахыргы ун көнендә. Һәм шулай ук хәдисләр бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм айның, шушы айның ахырында инде, ахыргы ун көнендә так булган саннарда, ул гарәп телендә витр дип атала, менә без витр намазын укыйбыз, өч рәкәгать итеп. Ягъни ул җөп сан түгел, ә так сан белән килә. Яки ул 21 кичәдә булырга мөмкин, яки 23-нче. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм инде монарга үзенең хәдисе белән ишарә кылган, витр дигәч, ахыргы ун көннән саныйбыз. Димәк, 21-нче булырга мөмкин, яки 23-нче, яки 25-нче, яки 27-нче, 27-нче көнне дигән хәдисләр дә бар. Шулай ук. Ләкин инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм эзләгез дигәч, ул бит менә шушы көнне димәгән, эзләгез дигән. Шуның өчен инде без бөтен көннәрне үткәрергә тиешлебез догада. Көннәрен дә бушка уздырмыйк, төннәрен дә бушка уздырмыйк. Шушы төннәрдә дога кылыйк. 27-се булсынмы ул, 29-ы да бар әле тагын. Ул да витр дип атала. Ләкин, җәмәгать, кайчан башлана ул Кадер кичәсе, дип уйласак инде, ничек башлана? Кайбер кеше 27 нче көнне, мәсәлән, мәсәлән дип әйтәм, 27 нче көнне уразага кергәч, ул менә шушы көннән соң Кадер кичәсе дип уйлый. Ләкин ул бит инде алданрак башлана, ул Аллаһ Тәгалә әйтә, Ләйләтул кадри хайрум мин әлфи шәһр, ди Аллаһ Тәгалә әйтә Кадр сүрәсендә. Без без Ләйләтул кадри хайрум мин әлфи шәһр, Кадр кичәсе ул ди 1000 айдан да хәерлерәк ди. Ул ләйлә, төн дип атала. Төн, ләйлә ул төн. Димәк, без 26 нчы көнне уразаны тотканнан соң, менә кояш баегач, авыз ачабыз һәм менә шушыннан инде 27 нче төн башлана. 27 нче төне шушында башлана. Ә инде ул дәвам итә, кайчанга хәтле? Аллаһы Тәгалә әйтә, Сәламун һия хәтта матлаил фәҗр. Мин инде кыскартып кына әйтәм, ахырдан, кайчанга хәтле ул дәвам итә? Ул көн тыныч булыр, ди, тыныч булыр һәм ул Кадер кичәсе дәвам итә таң беленә башлагынчыга хәтле. Таң беленә башлагынчыга хәтле дәвам итә. Димәк, мин инде аңлата алганмындыр дип уйлыйм, 26 нчы көнне авыз ачканнан соң, кояш баеганнан соң инде Кадер кичәсе башлана торган вакыт була. Әгәр дә инде ул нәкъ менә шушы көнне була торган булса. Чөнки ул 21-ндә дә булырга мөмкин, 23-ндә дә, 25-ндә дә, 27-сендә дә һәм 29-ында да булырга мөмкин. Ләкин инде без урысча әйткән вакытта проигрышта калмыйбыз. Нәрсә эшләсәк, һәр көнне догада, һәр көнне гыйбадәттә уздыра торган булсак. Ул көннең галәмәтләре. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм ул турында күп хәдисләр әйткән. Бер хәдис, шуның турында бер хәдис, ул көнне дигән ай ярым ярты савыт шикелле, ягъни тәлинкә шикелле. Тәлинкә бит инде түгәрәк, шушының яртысын, яртысын әгәр дә каплап куйсаң, менә шушы яртылаш күренеп тора торган тәлинкә сыман була икән ул. Ай шушының бер галәмәте. Һәм шушының шушы Кадер кичәсе инде әлбәттә узганнан соң, узганнан соң кояш чыга, кояш чыккан вакытта ул күзләрне чагылдырмыйча чыга икән. Күзләрне чагылдырмыйча чыга. Ягъни, әгәр дә кояш чыккан вакытта карасаң, Ул кешенең күзен чагылдырмый, айга караган сыман була. Айга карап торсаң, күз авыртмый. Ә болай гадәттә кояшка чыккан вакытта карасаң, күз авырта һәм ул күзне чагылдыра. Ә Ни өчен шушылай ул көнне чагылдырмый? Чөнки ул кич узган вакытта инде шайтаннар бит инде богауда, һәм ул көнне шайтан кояш чыгышына таба барып утыра алмый. Чөнки кояш чыккан вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Кояш, ди, чыккан вакытта шайтанның мөгезләре арасыннан чыга, дигән. Шайтанның мөгезләре арасыннан чыга, шушы вакытта намаз укырга ярамый бит инде. Һәм ул көнне Иблис инде анда барып утыра алмый, шуның өчен ул шушындый матур булып чыга ул көнне. Һәм ни өчен Кадер сүрәсендә Аллаһ Тәгалә Сәламун һия хәтта матла'ал фәҗр дигән, Ул көнне тынычлык булыр. Чөнки шайтаннар бу айда бит инде богауда. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, суффидати шаятин, шайтаннар, көчле шайтаннар, көчле, бик көчле булган шайтаннар богаулана, чылбырда була. Һәм инде ул төнне, Кадер төнендә, Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә куша, шайтаннарны бөтенләй кымшандырмаска. Ягъни әле алар чылбырлары белән, баулары белән дип әйтик инде, тегендә, монда йөри ала торган булалар, ләкин Шушы Кадер төнендә аларга андый мөмкинчелек булмый. Алар бөтенләй селкенмичә дә утыралар. Пәйгамбәребез шуңа күрә саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, ул төнне йолдызлар атылмас ди. Йолдызлар атылмас. Көн салкын булмас. Ягъни, әлбәттә, кыш көне булса, ул инде салкын була, ләкин артык салкын булмый торган була. Һәм җәй көне булса, артык эссе булмый торган була. Бөркү, бөркү түгел, шундый рәхәт, шушындый атмосфера була ул төнне. Җилсез була дигән. Җилсез була. Һәм кешенең күңеленә шушындый рәхәтлек бирә Аллаһ Тәгалә. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, Тәнәззәлүл мәләикәтү вар-руху фиһа биизни раббиһим мин кулли әмр. Чөнки ул төндә Аллаһ Тәгалә әйтә, Җәбраил галәйһиссәлам ди, фәрештәләр белән төшә ди. Фәрештәләр шуның хәтле күп булалар, аларның санын болай да без белмибез, белеп бетерә алмыйбыз. Анда бөтен фәрештәләрнең санын Аллаһ Тәгалә әйтмәгән. Фәрештәләр төшә, вар руху, ә рух ул Җәбраил галәйһиссәлам. Җәбраил галәйһиссәлам төшә фәрештәләр белән бергә. Ә Җәбраил галәйһиссәлам ул бөтен фәрештәләрнең иң зурысы, ягъни башлыгы. Булып тора. Шуның өчен алар ни өчен төшә? Һәм алар мөэмин мөселманнарны күрәләр, алар дога кылалар. Дога кылган вакытларда бит инде фәрештәләр дә безнең белән кушылып әмин дип торалар. Шуның өчен бу көнне, бу төнне, дөресен генә әйткәндә, бу төннәрне безгә вакытыбызны бушка уздырып ятудан сакланырга кирәк. Чөнки бу елга бер генә тапкыр бирелә торган шанс. Менә бөтен мөселман кеше шушы мөмкинчелектән, шушы шанстан, форсаттан файдаланып калырга тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә форсат бирә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Кадер кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк, ди. 1000 ай. Кайбер кешеләр әйтә, ул 83 ел. Ягъни бер кешенең гомере. Әгәр дә без хәзер карасак, 83 ел без яши алабызмы, юкмы, ансы Аллаһ Тәгаләгә генә билгеле. Ул 83 ел яшәгән кеше булса да, хәтта ул күпмедер вакытын йоклый. Ул күпмедер вакытын ашауга үткәрә. 8 сәгатен эшли, мәсәлән, тагын нәрсәләрдер эшли. Бик аз гына гыйбадәт кыла бит инде ул, 83 ел яшәсә дә. Ләкин бу төндә кылынган гамәл 83 еллык гыйбадәт шикелле һәм анардан да хәерлерәк була. Менә сез уйлап карагыз, бу бик зур бәхет. Элгәреге заманда кешеләр бик күп озак яшәгәннәр, анда меңәр ел яшәгәннәр, анардан да күбрәк. Ә пәйгамбәребез өммәтенә саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгалә шушындый бүләк биргән, бер кичәне генә биргән, бер кичә. Бер кичә. Бер кичәдә дога кылсаң, Коръән укысаң, намаз укысаң, тәсбихлар әйтсәң, синең бу әйткән менә шушы санап киткән гыйбадәтләрең, садака бирсәң, әй бит, шушы 83 ел буе кылган гамәл кебек хисаплана һәм Аллаһ Тәгалә әйтә бит, хайрун мин әлфи шәһр. Ул хәерлерәк ди. Ул шунарның, шуларның барысыннан да хәерлерәк. Шуның өчен мөселман кеше бу форсатны кулдан ычкындырмаска тиешле. Дога кылыйк, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дога кыла торган булган витр намазында, анда кунут догасы бар. Шушы кунут догасында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дога кылган. Вакина васриф анна би рахматика шарра ма кадайта. Эй Раббым, эй Раббым, миңа үзең язган начар тәкъдирләреңне, Аллаһ Тәгалә бит инде тәкъдир яза. Һәм менә шушы тәкъдир төшә. Дөньяга төшә кешеләр арасына. Бер еллык тәкъдир төшә. Аллаһ Тәгалә Кадр сүрәсендә әйтә: Тәнәззәлүл мәләикәтү вар-руху фиһа биизни раббиһим, Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән, мин кулли әмр, һәрбер эшне алып төшәләр, ди фәрештәләр. Ә пәйгамбәребез дога кыла, Раббым, үзең язган яман тәкъдирләреңне миңа тидертмә, васриф, васриф анна, Вакыйна, сакла безне яман тәкъдирләреңнән, васриф ганна, һәм шулай ук тидертмә, дип сораган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Димәк, Аллаһ Тәгалә үзе язган тәкъдирне, димәк, үзе үзгәртергә мөмкин. Бәлки Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә язганлыгын белмибез, ләкин без Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә бездән сорарга куша. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы догасыннан ук инде беләбез, аңлыйбыз, димәк, тәкъдир үзгәрергә мөмкин, Аллаһ Тәгаләнең үз кулында. Коръәндә әйтә Аллаһ Раббыбыз, Ямхуллаһу ма яшәу ва юсбиту ва индәһу уммул китаб. Кайсы сүрәдә ул? Ул Рагд сүрәсендә булырга тиеш. Рагд сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Аллаһ Тәгалә үзенең теләгәнен ди, ям сөртеп ала ди. Ягъни аның кулында тәкъдир китабы үзе теләгәнен ди сөртеп ала. Ямху дигән сүз сөртә дигән сүз. Ва юсбит, ва юсбит ныгытып куя, ныгытып язып куя. Ва юсбит ва индәһу уммул китаб. Чөнки аның янында уммул китаб, китапларның анасы, ягъни тәкъдир тактасы үз кулында. Ләүхул мәхфуз дип атала. Бер кеше дога кылган вакытта Гомәр ибн Хаттаб аның догасын ишетә. Бу кеше болай дога кылган: "Әй Раббым, миңа яман тәкъдирләреңне насыйп итмә, яхшы тәкъдирләр кыл", дип сорагач, Гомәр ибн Хаттаб әйтә анарга: "Әй фәлән, ничек Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире үзгәрсен?" дигәч, бу кеше әйтә: "Син бу аятны белмисеңме?" ди, "Әй Гомәр", ди. "Ямхуллаһу ма яшәу ва Индәһу уммул китаб. Аллаһ Тәгалә теләгән нәрсәсен сөртә һәм теләгәнен ныгытып куя. Күрәсез, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире үзгәрергә мөмкин. Ягъни дога бар, кешенең догасы бик көчле әйбер. Шушы Кадер кичәсендә безнең бер еллык тәкъдирләребезне Аллаһ Тәгалә төшерә икән, бер еллык. Ничек йоклап ятырга була? Безгә начар тәкъдир кирәкми бит инде. Бу иң бәхетсез кеше генә йоклап ятырга мөмкин. Ягъни йоклап яту инде ул күңел йокысы. Бәлки ул йокламас та, бәлки ул төне буе телевизор карап утырыр. Ләкин, җәмәгать, бу йоклауга керә, бу күңел йокысы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Ла яруддул кадара илля дуа ди. Бу хадис хәсән, яхшы хадис, дөрес хадис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгаләнең ди тәкъдирен үзгәртә торган әйбер юк, бер нәрсә дә юк, догадан кала дигән. Догадан кала бер нәрсә дә тәкъдирне үзгәртә алмый. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, кешенең Догасы тәкъдир белән очраша. Менә без дога кылабыз, кулларыбызны күтәрәбез дә, дога кылабыз. Дога сорыйбыз инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Хәерле тормыш, бәрәкәтле тормыш, исәнлек-саулык, җәннәтеңне насыйп ит, Раббым. Бәла-казалардан сакла, кайгы-хәсрәтләр күрсәтмә, балалар хәсрәте күрсәтмә, көтелмәгән шушындый бәла-казалардан сакла дип Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Менә бу догабыз безнең бит инде өскә таба күтәрелә хәзер. Өскә таба күтәрелә. Ә тәкъдир, ул Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире өстән төшә. Өстән төшкән тәкъдир белән безнең догабыз очраша һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, алар көрәшәләр ди. Көрәшәләр һәм инде кайсысы җиңә, шунысы җиңә инде. Әгәр безнең догабыз ихласлы булса, безнең догабызны Аллаһ Тәгалә шуны кабул итсә, ул вакытта Аллаһ Тәгалә шушы яман тәкъдирләрдән саклый дигән сүз. Ләкин тәкъдир үзгәрми. Ул очра безнең догабыз аркасында Аллаһ Тәгалә безгә аны тидертмәскә мөмкин. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, Гафир дигән сүрәдә Вакаля раббукум удгуни астаҗиб лакум. Сезнең Раббыгыз әйтте ди, Раббыгыз әйтте, удгуни, дога кылыгыз миңа, мин сезгә бирермен, ягъни сораганыгызны бирермен дип әйтте ди Раббыгыз, Раббыгыз Аллаһ Тәгалә ди үзе турында. Димәк, дога кылырга кирәк. Димәк, әгәр дә тәкъдир үзгәрми торган булса, Аллаһ Тәгалә, мин сезгә инде язасын язып куйдым, каләм күтәрелгән, карасы кипкән, бер нәрсә дә үзгәрми, дип әйтсә, әйтмәс иде, дога кылыгыз, мин сезнең догагызны кабул итәм, димәс иде. Шуның өчен без Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешлебез. Бу безнең бурычыбыз. Ә нәрсә язганны без белмибез. Аллаһ Тәгаләдән сорарга гына кирәк, җәмәгать. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы догасын кылган вакытта вакыйна васриф анна ул озын дога, кунут догасы. Вакыйна васриф анна би рахматика шарра ма кадайта. Эй Раббым, үзеңнең рәхмәтең белән үзең язган яман тәкъдирләреңне миңа тидертмә һәм мине сакла, дип дога кылган. Шуның өчен без дә шулай дога кылырга тиешлебез. Тагын нәрсә? Инде Гайшә радияллаһу ганһа, пәйгамбәребезнең тормыш иптәше, безнең анабыз, мөэминнәрнең аналары, пәйгамбәребезнең хатыннары. Гайшә анабыз риваять кыла. Бу хәдисне имам Әхмәд китерә һәм башка хәдис галимнәре китерәләр шулай ук бу сахих хәдис. Гайшә радыяллаһу ганһа бер вакытны сораган, Эй Аллаһ илчесе, әгәр дә мин бер төнне Кадер кичәсе дип уйлый калсам, менә бу Кадер кичәсе булырга мөмкин дип карый да, аның галәмәтләрен карый, һәм инде бу Кадер кичәсе дип уйласа, ул төндә нинди дога кылыйм дип сорагач, Пәйгамбәребез анарга саллаллаһу алейһи вә сәлләм өйрәтә бу доганы. Аллаһуммә иннәкә гафуун тухиббул гафуа фәгъфу ганни. Бик кыска гына дога, җәмәгать. Аллаһуммә иннәкә гафуун тухиббу әл-гафуа фәгъфу ганни. Җиде сүз. Моны ятларга, җәмәгать, хәтерсез кеше дә инде бик теләсә инде ятлый ала инде. Әлхәмдүлилләһ, хәтеребез бар бит инде. Үзебезгә кирәк, моны шушы доганы өйрәткән пәйгамбәребез хатынына, Аиша радыяллаһу ганһәгә. Мәгънәсе, эй Аллаһым, эй Аллаһ, Аллаһуммә иннәкә афуун, дөреслектә син гафу итүче, дөреслектә син гафу итүче. Тухиббул гафуа, ә гафу итүче генә түгел, син гафу итүне яратасың. Дөрес, чыннан да Аллаһ Тәгалә гафу итәргә ярата бәндәләрен. Гафу сорамаганны яратмый Аллаһ Тәгалә. Гафу итүне ярата, гафу сораган кешеләрне дә ярата. Тухиббул гафуа фәгфу ганни. Раббым, мине гафу ит. Яңадан, Аллаһуммә иннәкә гафуун. Эй, эй Аллаһым, дөреслектә Син гафу итүче. Тухиббул гафуа. Гафу итүне яратасың. Вагфу фагфу анни. Мине гафу ит. Ягъни бик кыска дога һәм эчтәлеге бик зур. Әгәр дә безне Аллаһ Тәгалә гафу итсә, тагын безгә нәрсә кирәк? Бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләнең гафуыннан башлана. Әгәр безне Аллаһ Тәгалә гафу итсә, ул бездән риза була. Әгәр бездән риза булса, Догабызны да кабул итә, изге гамәлләребезне дә кабул итә. Дөньяда хәерле, бәрәкәтле тормышлар бирә һәм ахирәттә үзенең җәннәте белән шатландырачак. Бу, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләгә бик җиңел. Аның ризалыгын алыр өчен, димәк, гафу сорарга кирәк. Ә нәрсәдән гафу сорыйбыз? Гөнаһларыбыздан гафу сорыйбыз. Ә гөнаһларга килгәндә, безнең, җәмәгать, гөнаһларыбыз күп. Кечкенә гөнаһлар да бар һәм зур гөнаһларыбыз да булырга мөмкин. Әлбәттә инде, зур гөнаһлардан аерым тәүбә итәргә кирәк, алардан Гафу сорарга кирәк аерым, Раббым минем, мин белмәдем шушы гөнаһ икәнлеген, яки белгән булсаң да, Раббым, аңладым хәзер шушы аның гөнаһ икәнлеген, тәүбә кылам үзеңә, гафу ит, шушы гөнаһыма кире әйләнеп кайтмыйм, дип әйтеп, гафу сорарга кирәк. Әлбәттә, бу доганы гына кылырга түгел инде. Шулай ук башка догаларны да үзегезнең телегездә дога кылсагыз да, беркем дә тыймый үз телебездән дога, үз телебез белән дога кылуны. Аның өчен кулларыбызны күтәреп, бу сөннәт кул күтәрү, һәм аны җилкәләргә хәтле күтәреп, менә шушылай учыбыз белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткәнчә сорарга кирәк. Пәйгамбәребез әйтте, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Ис'алуллаһа би бутуни акуффикум. Учларыгыз белән сорагыз дигән Аллаһ Тәгаләдән. Учларыгыз белән сорагыз, бир Раббым дип. Бу җәмәгать түбәнчелекне күрсәтә. Һәм инде аны түбәнгә тотып тотарга түгел, күтәрергә кирәк җилкә киңлегенә хәтле һәм менә шушылай иттереп. Менә бу сөннәт буенча шушылай тоту кирәк. Һәм инде теләгәнебезне сорыйк, чөнки Аллаһ Тәгалә безнең бөтен теләгәнебезне дә ишетә, анарга киртә юк. Кайбер кеше уйларга мөмкин, җир йөзендә, мәсәлән, миллиард ярым мөселман, әгәр алар барысы да дога кыла башласалар, доганы ишетә микән, ул ишетмичә кала микән, калмый микән дип курку булырга мөмкин кешедә. Җәмәгать, бу Аллаһ Тәгаләгә бөтенләй хас булмаган сыйфат. Аллаһ Тәгалә бөтенебезнең дә күңелләребездәге серләргә хәтле бөтенесен белә. Аллаһ Тәгаләдән сораган вакытта ул кешедән, менә безнең яныбызга бер кеше килеп сораган вакытта икенче кеше сорый башласа, без теге кешенең соравын онытырга мөмкинбез. Тукта әле, баштан бу кеше сорап бетерсен дип әйтергә мөмкинбез. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә андый сыйфат хас түгел. Бер мисал да китереп була. Мәсәлән, хәзергесе вакытта шушындый микро чиплар бар. Аны, мәсәлән, ул безнең телефоннарыбызда. Мәсәлән, һәрбер кешенең телефоны аша кешенең кайда йөргәнлеген, хәтта прослушкалар да бар бит инде, ишетеп тә торалар, хәтта күреп тә торырга мөмкиннәр. Менә сез дә күреп торасыз. Менә, җәмәгать, шушының шикелле һәрбер кешене Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән күреп тора. Чөнки без барыбыз да рух, рухыбыз белән, рухыбыз белән Аллаһ Тәгаләгә тоташканбыз. Беребез дә Аллаһ Тәгаләнең карашыннан, ишетүеннән читтә кала алмый. Шуның өчен сораган вакытларыгызда Аллаһ Тәгаләнең ишетүенә, Аллаһ Тәгаләнең безнең хәлебезне аңлавына ышанган хәлебездә, чын күңелләребездән сорарга кирәк. Шикләнергә ярамый, дога кылган вакытта кабул булыр микән, юк микән дип шикләнергә ярамый. Һәм инде, әлбәттә, дога кыла торган кеше ул Аллаһ Тәгаләдән шулай ук сораган вакытта гөнаһлары өчен тәүбә итәргә тиешле. Чөнки әгәр дә берәр кеше ачыктан-ачык бер гөнаһны эшлип, эшләвен дәвам итә икән, Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынмый икән, шушы кеше уйларга тиешле, мин үзгәрергә тиеш дип, ягъни тәүбә кылырга тиеш. Яки ул кеше исерткеч эчәдер, әз генә, мәсәлән, яки тәмәке тарта торгандыр, яки әти-әнисен дә рәнҗетә торгандыр, бусы бик куркыныч әйбер. Шулай ук, бәлки, ярамаган нәрсәләр карый торгандыр, я бәлки ишетә торгандыр, сөйли, сөйли торгандыр, бәлки, бәлки сүгенә дә торгандыр, шушындый гөнаһлар бар. Менә шушы Гөнаһлардан адәм баласы тәүбә итәргә тиешле. Тәүбә итәргә тиешле. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, Фәлйәстәҗибу ли вәлйуъмину би ләгалләһум яршудун. Алар миңа җавап бирсеннәр, ди. Ә ничек җавап бирергә Аллаһ Тәгаләгә? Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәргә, аның, аларның, аның тыйганнарыннан тыелырга. Шушылай иттереп, Аллаһ Тәгаләгә якынаерга тиешлебез, җәмәгать. Менә инде, җәмәгать, бу Кадер сүрәсендә Аллаһ Тәгалә без Коръәнне Кадер кичәсендә иңдердек ди, шушы иң кадерле кичәдә, тәкъдирләр языла торган кичәдә иңдердек ди. Һәм шушы Коръәнне ул баштан дөньяның күгенә иңдерә, аннарысын кирәк хәтле, кирәк хәтле вакыйгасына карап, Җәбраил галәйһиссәлам пәйгамбәребезгә китереп тапшыра кирәкле аятьләрне. Менә бу 23 ел буенча иңгән Коръән, менә безнең каршыбызда. Син ва ма адрака ма ләйләтул кадр, ул Кадер кичәсенең нәрсә икәнлеген син каян беләсең, нәрсә беләсең? дип сорый Аллаһ Тәгалә. Ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр. Кадер кичәсе ул 1000 айдан да хәерлерәк ди. Моның ничек хәерле икәнлеген аңладык. Тәнәззәлул мәләикәту вар-руху фиһа биизни раббихим мин кулли әмр. Фәрештәләр Җәбраил галәйһиссәлам белән ул төнне төшәрләр. Кадер кичәсендә ди, Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән бер еллык тәкъдирләрне алып. Сәламун һия хәтта матла'ил фәҗр. Ул сәламун һия, ягъни ул төн шундый тыныч булыр, күркәм булыр, таң беленгәнчегә хәтле ди. Һәм менә монда бер галимнәрнең тикшерү нәтиҗәсе бар инде. Кадер шушы сүрәсеннән сүзләрне саныйлар һәм менә бу хия дигән сүз 27-нче сүз булып килә шушы сүрәдә. Хия. Хия дигән сүз ул дигән сүз. Ә ул дигән сүзгә Аллаһ Тәгалә ишарә кыла ул диеп Кадер кичәсенә. Димәк, галимнәр инде шуңа күрә әйтәләр, Кадер кичәсе 27-нче кичәдә дип дигән шушындый ишарә бар дип әйтәләр. Шушы тәфсирне өйрәнүче тәфсир галимнәре инде Коръәнне өйрәнүчеләр шуңа күрә Кадер кичәсе 27-нче кичәдә дип әйтәләр. Менә шушындый фикер бар. Ягъни бу сүрәдәге сүзләрне саныйлар, менә баштан санап китәсең һәм 27-нче сүз булып хия дигән сүз килә. Ул, менә ул, ягъни нәрсә ул? Ул кичә. Ул кичә тыныч булыр дигән Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән хәдисләрне дә онытмыйк. Шушы ахыргы ун көнне Аллаһ Тәгалә гыйбадәттә, зикр, тәсбихта, догада, гөнаһларыбыздан гафу сорауда, сорауда, тәүбә кылуда, гөнаһларыбызны искә алып, нинди гамәлләрдә без әле кимчелекле, нинди гамәлләрне кылмадык әле, менә шушыларны уйлап, үзгәрергә дигән ният белән шушы кичәләрне уздырып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалыгына ирешергә һәр барчаларыбызга да Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә иде. Аллаһ Тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар насыйп итсен. Бәла-казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән сакласа иде. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. Субханакаллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, настагъфирука ва натубу иләйк.